алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Минем исемim Нурулла. Без Пенза өлкәсеннән килдек, алхамдулилля. Централизованное духовное управление мусульман Пензенской области. Алхамдулилля, иң беренче безнең сүзебез шул. Организация на высшем уровне. Бик күп рәхмәтләр тапшырабыз иң беренче организаторга, кем бу мероприятияларны уздыра, кем бу мероприятияларга булыша. Аллаһның рәхмәте яусын, öмерләре бәрәкәт белән тулсын. Бу иң беренче мәртәбә килдем бу форумга. Алхамдулилля, ниятебез шул, яны танышларыбыз, алхамдулилля, яны фикерләребез, обмен опытом, ну и, конечно же, повторимся на русском языке, то, что будет приятно познакомиться с новыми людьми, иншаллах и та'аля. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Muhterem din kardeşlerim, ilk birinci sizni kaynar inşallah selamlarımızla selamlayız. Perim krayımızdan, perim ülkemizden inşallah assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Меня зовут Анвар Хазрат, председатель региональной духовной управления мусульман Пермского края в составе Садом России. Ну, альхамдулилля, бик зур инде айтабыз рәхмәтләр. Әлбәттә, Татарстан җитәкчеләренә һәм дә шулай ук дини нәзаратның кешеләренә, чөнки әлбәттә менә шундый зур форумны үткәрелә. Ел саен шундый яхшы альхамдулилля традиция. Бүгенге көндә әлбәттә бу оешмалар бик зур файда китерә иншаллах. Безнең динебезне саклар өчен әлбәттә иншаллах, һәм дә шу Болар академиясы әлбәттә аның ачылуы әлбәттә иншаллах бу тагын да бер сәбәп була безнең динебезне саклар өчен. Шуның өчен менә Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсен менә шу зур эшләрдә, Алла бирсә, шулай итеп менә тагын да бергәләшеп күрешергә Алла бирсә иншаллах, Булгарда Алла бирсә, һәм дә безнең традицион исламыбызны саклап калырга әлбәттә. Ничек менә безнеке әби-бабаларыбыз безгә кадәр динебезне сакладылар. Теле вакытлар булды. Бүгенге көндә альхамдулилля безнең дә зур вазифа шу динебезне иншаллах саклап калырга, һәм дә безнең менә балаларыбызга, поколенияларга шу динебезне җиткерергә иншаллах. Ассаламу алейкум, тәрәм форум кунаклары, форумда катнашучылар. Казанга 6-нчы мәртәбә җыелу булды инде безнең бу форум кысаларында. Шуңа күрә барыгызны да тагын бер мәртәбә сәламлап, менә безнең секциясының эшен башлыйбыз. Безнең бүген секцияга без инде махсус аерым секция итеп чыгардык, чөнки шунда да бик мөһим мәсьәлә. Ул хакта фикер алышырга кирәк. Ул да булса, менә сентябрь аенда ачылырга тиешле Болгар Ислам академиясе хакында без фикер алышырга тиешбез. Менә безнең секциянең исеме Болгар Ислам академиясенең безнең илаһият традицияларын торгызуда роле дип атала. Һәм шуңа да менә бу мәсьәлә бик мөһим. Хәзер мин инде шул хакта сезгә бераз мәгълүмат җиткерим. Аннан соң инде безнең чыгыш ясаучылар бар, сораулар, без фикер алышырбыз. Безнең вакыт саат 5-кә кадәр менә шушы 2 сәгать ярым эчендә без инде булган фикерләребезне туплап, сездән мөһим, акыллы фикерләр ишетеп, инде шуларны туплап, иртәгә бөтен хәзрәтләргә җиткереп, инде алга таба менә сезнең фикерләрегезне дә Болгар академиясының эшчәнлеген башлап җибәргәндә, аны да истә алырбыз дип уйлыйм. Менә Болгар Ислам академиясе турында инде сез күптән ишетеп беләсез. Ул хакта инде сүз 1 ел дәвамында бара. Шуннан да Болгар Ислам академиясе бүгенге көндә ул менә ислам дөньясында, Россия ислам дөньясында иң мөһим һәм зур проектларның берсе булып санала. Чираклы түгел, ул хакта инде Россия президенты Владимир Владимирович Путин берничә мәртәбә ул бу Болгар академиясының кирәклеге хакында әйтте. Әлбәттә, менә шуңа күрә дә бүгенге көндә Болгар академиясе ул нинди булырга тиеш, аңар без нинди вазифалар йөклибез, һәм инде менә Болгар академиясе алдында торган бурычларны бу академия ничек итеп башкарып чыгар дигән проблема бүген бик мөһим. Чыннан да ул бик мөһим.
Һәм инде бу хакта менә җитди фикер алышырга кирәк. Дөрес, инде фикер алышу бүген генә башланды дип әйтеп булмый. Менә мин инде ул хәзер нәрсәләр эшләнгән, шул хакта сезне таныштырып үтим, аннан соң инде менә без фикер алышуларга күчәрбез. Менә Болгар Ислам академиясе оештыру хакында сүз чыккач, Болгар шәһәрендә иң беренче чиратта әлбәттә без аның менә концептуаль нигезе нәрсә булырга тиеш дигән сорауга җавап эзләдек. Һәм инде ул сорауга җавап аның уставына нигез итеп салынган, хокукый нигез итеп. Бүгенге көндә Болгар Ислам академиясе ул югары дини уку йорты. Югары, выше религиозное учебное заведение, югары дини уку йорты. Һәм шуңа күрә дә әлбәттә иң беренче чиратта Болгар академиясының төп бурычы менә шушы ислам дине өлкәсендә белгечләр әзерләү. Икенче менә концептуаль проблема, беренчесе менә ул дини уку йорты, дөньяви уку йорты түгел. Икенчесе әлбәттә менә без инде Болгар академиясының дини мәгариф системасында тоткан урынын билгеләгәндә, бүгенге көндә без инде бүгенге көндә Россиядә 80 уку йорты барлыгын исәпкә алып эшләдек. Чөнки бүгенге көндә Россиядә 80 уку йорты бар. Шуларның 10-сы югары ислам уку йортлары. Димәк, безнең инде дин әһелләрен әзерләү өчен Россиядә шактый зур потенциал бар. Әмма ләкин бүгенге көндә менә дин әһелләренең иң югары дәрәҗәдә әзерләүче безнең уку йортларыбыз юк дип әйтергә була. Биредә иң югары дип әйтү нәрсә күз алдында без тотабыз, ул да булса магистр һәм докторлык программаларын тормышка ашыру. Сез беләсез инде бүгенге көндә бөтен дөнья практикасында, ул мөселман илләрендә дә шулай, бар бакалавр 4 ел укыталар. Россиядә дә без шуңа күчтек. Һәм инде аннан соң 2 еллык магистр, магистрдан соң инде менә Россиядә ул совет чорыннан калган аспирантура инде кандидатлык диссертация яклау мөмкин. Һәм менә бүгенге көндә без Болгар академиясында бүгенге көндә Россиядә 10 югары уку йорты булуын исәпкә алып, сез беләсез инде Уфада Россия Ислам университеты бар, менә Казанда Россия Ислам институты, Казан Ислам университеты эшләп килә. Алар Кавказда бар. Һәм шуңа күрә дә бүгенге көндә Болгарда бакалаврлар, ягъни башлангыч югары белем бирүне без кирәк дип тапмадык. Һәм шуңа күрә дә Болгар Ислам академиясының төп бурычы менә шушы югары дини белем бирү өчен аның югары баскычы булырга тиеш.